Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының тип темалары. Дан һәм хөрмәт сезгә. 23 февраль илебез тормышында бик мөһим вакыйга булып тора. Түбән Камада ил сакчыларына багышланган зур тантана узды. Тату күршеләр, 12 һәм 13 микрорайоннарда яшәүчеләр ватанны саклаучылар көне уңайнан бәйрәм үткәрделәр. Яңа тапшыру. НТР каналында җиңү геройларның өйгә кайту проекты башланды. Кышны озатып, язны каршы алдылар. Түбән Камада май чабу бәйрәмен билгеләп үттеләр. Дан һәм хөрмәт сезгә ил сакчылары. Түбән Камада ил сакчыларына багышланган зур тантана узды. Халык иҗаты йортында хәрби хәрәкәтләр ветераннары, махсус операциядә катнашучылар тормышларын армия һәм ватан язмышы белән бәйләгән ир-егетләр чакырылды. 2026 ел Татарстанда хәрби һәм хезмәт батырлыгы елы буларак уза. Герой якташларыбызны һәркем белергә тиеш ди оештыручылар. Сәхнәгә Россия һәм Татарстан әлемнәрен алып чыгалар. Бүген монда тантаналы мөхит хөкем сөрә. Залда тормышларын ватанга хезмәт итүгә багышлаган шәхесләр, күбесе хәрби формада. 23 февраль илебез тормышында бик мөһим вакыйга булып тора. Бу көнне илебезнең ышанычлы киләчәген тәэмин итүче кешеләр, ватаныбызга тугрылыклы хезмәт итүчеләр һәм аның ихтияҗларын кайгыртучылар котлау сүзләрен ишетәләр. Кунакларны Түбән Кам мэры Радмир Биләй сәламләде. Аның әйтүенчә, быелгы бәйрәм ике мөһим дата: хәрби һәм хезмәт батырлыгы, шулай ук Россия халыклары бердәмлеге елы кысаларында үткәрелә. Ил сакчыларын көчле алкышлар белән каршыладылар. Батырларча һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Халык иҗаты йортына хәрби хәрәкәтләр ветераннары, солдатлар һәм аларның туганнары, беренче төзүчеләр, волонтерлар чакырылды. Махсус операциядә катнашучы 15 шәһәрдәшкә хәрби бурычын үтәгәндә күрсәткән батырлыгы һәм фидакарлыгы өчен дәүләт бүләкләре тапшырылды. Участник специальной военной операции. Ватан пәрвәр җырлар, бәйрәм котлаулары, һәрберсе йөрәктән. Ватанны саклаучылар көне уңайнан үткәрелгән концерт бер сулышта узды. Альбина Вәлиева, Гөлназ Жаббарова, Максим Липин, НТР яңалыклары. 12 һәм 13 микрорайоннарда яшәүчеләр ватанны саклаучылар көне уңайнан күркәм патриотик бәйрәм оештыралар. Чара хәрби техника күргәзмәсен, хәйрия ярминкәсен, мастер-классларны һәм мәдәни программаны берләштерде. Күрше кышкы фестивале кысаларында узган бу чара грант оту нәтиҗәсендә мөмкин булды. Бәйрәм Советлар Союзы герое Никита Кайманов истәлегенә куелган һәйкәлгә чәчәкләр салу тантанасы белән башланды. Шуннан соң кунаклар өчен бай программа тәкъдим ителде. Уку йортларының җирле иҗат коллективлары сугыш еллары җырларын башкардылар. Теләгән һәркем өчен кыр кухнясы оештырылды. Анда солдат боткасы һәм кайнар чәй белән сыйладылар. Яшьләргә аерым игътибар бирелде. Волонтерлар маскировка челтәрләре, костюмнарын бәйләү буенча мастер-класслар, шулай ук тематик чаралар үткәрделәр. Бәйрәмнең иң күркәм мизгеле хәрби техника һәм трофейлар күргәзмәсе. Шулай хезмәткәрләр өчен гуманитар ярдәм җыю акциясе булды. Шәһәрдәшләр тырышлыгы белән якынча 10 000 сум хәйрия акчасы җыелды. НТР каналында җиңү геройларының өйгә кайтуы дигән тапшырулар циклы башланды. Әлеге телепроект каһарманнарның язмышларын, кылган батырлыкларын яктырта. Беренче чыгарылыш герое Артур Барабанов. Ул күпләр өчен үрнәк.
Қоты яраланып қайтып, өр яңадан йөрергә өйрәнгән. Хәзер үз тәҗрибәсе белән уртаклаша. Тапшырулар циклы Россия Федерациясының Дәүләт Думасы депутаты Айдар Метшин тәкъдиме белән әзерләнә һәм Түбән Кама районы башлыгы Радмир Биләев тарафыннан хуплана. Җиңү геройларның өйгә кайтуы проекты хәрбиләргә тыныч тормышта үз урыннарын табарга ярдәм итә. Шугалакта шудылар, конкурсларда, уеннарда катнаштылар, бәйрәм концертын карадылар. Ватанны саклаучылар көне уңайыннан Сабантуй аттракционнар паркында хәйрия чарасы оештырыла. Бәйрәмнең кунаклары, махсус хәрби операциядә катнашучыларның гаиләләре. Балалар саф һавада ял итеп кенә калмыйча, хәрәкәтле уеннарда катнаштылар. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, мондый чаралар ватанны саклаучыларга һәм аларның якыннарына ихлас ярдәм итү мөмкинлеге. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Май чабу кышны озатып, язны каршы алу бәйрәме Түбән Камаданы зурлап билгеләп үттеләр. Күңел ачу чаралары матур гадәт буенча халык иҗаты йорты янындагы мәйданчыкта узды. Җыр-биюләр, күңелле уеннар, карашкыны яндыру. Буларның барысында безнең иҗат төркеме күреп кайтты. Наша широкая масленица оставит желание собираться на всех многонациональных праздниках. Май чабуның төп сые кыймак, ул жылы нур сибеп торучы кояш символы. Аны элек-электән туганнарга, күршеләргә өләшү гадәте булган. Бүген дә мичтә пешкән ризыктан һәркем авыз итә алды. Халык иҗаты йорты янындагы мәйданчыкта бәйрәм рухы хөкем сөрә. Җыр-биюләр, уен, көлке белән Түбән Камалар табигатьне уята. Май чабу кышны озатып, язны каршы алу бәйрәме. Һәр барчагызга исәнлек, саулык телим. Алдагы көннәр бездә илебезнең тыныч көйгө аяз, һәр вакыт кеше яктылыкка, матурлыктан тын яшәсен. Барыгызны да шын күңелдән котлыйм сезне шушы зур бәйрәм белән, Масленица и прощенное воскресенье белән. Барыбызга да тынычлык, исән-сау яшәргә. Исәнлек, саулык, акчалары булсын. Бәйрәмнең күз явын алырлык күренеше карашкы яндыру халык сынамышлары буенча, аннан калган көл җил белән таралып, мул уңыш һәм бәхет алып килә. Әлеге бәйрәмнән соң православие динен тотучылар өчен бөек пост башлана. Альбина Валиева, Анастасия Шакирова, Максим Липин, НТР яңаклары. Иртәгә Рамазан айының 7-нче көне сезгә сәхәр һәм авыз ачу вакытларын тәкъдим итәбез. 25 февральдә чәршәмбе көнне кояш 6 сәгать 34 минутта чыга. Сәхәр 4 сәгать 31 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу 17 сәгать 04 минутка туры килә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Исегезгә төшерәм, безнең тапшыру кич 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.